Benim birinchi urazam şul balachaqta, uraza bilan tanishuv balachaqta bo'ldi. Abi osh pishiraydi. Аңа бит инде ашның тузын кабып карарга ярамый. Шунда әби миннән сорыйды. Улым, мәле пешмичә генә өреп шулпасын кабып, тузын салдым микән, тикшереп кара әле дип әйтә. Әби, үзең тикшер инде, минем бит авызым пешә дип әйтә идем. Улым, миңа ярамый шул. Ничек инде ярамый дип әйтә. Менә шулай, мин бит уразада дип әйтә. Шул вакытта мин аңламый идем. Менә шуннан соң минем ураза белән танышу шуннан башланып киткәндер дип уйлыйм. Һәм мин әбигә шул вакытта булышып, хәтерләмим инде, шулпаны кабып карадым микән, әби тузын салды микән, юк микән, мин хәтерләмим инде. Аш тәмле булгандыр дип ышанып калам. Һәм шул балачактан әкрен-әкрен генә мин әбидән күреп, әбигә керәләр иде, күрше әбиләре, күрше апалары. Менә шулай, Хәдичә абыстай, ничек хәлләрең, ничек эшләр барамы дип, менә шулай әкрен-әкрен генә дингә тартылу һәм ураза, авыз ачулар, менә шулай колакка кереп, минем күңелдә матур хатирә булып сакланып калганнар.